Беренче имтихан көнендә укучылар сайлап алу имтиханнары тапшырды. Информатика, география, рус әдәбиятыннан имтиханнар барлык таләпләргә туры китереп уздырылды. Бүген без лицейда бердәм дәүләт имтиханнарын башлап җибәрәбез. Бүген сайлап алган фәннәрне бирәләр укучылар. Ул рус әдәбияты, информатика һәм география. География бирүче юк бездә, информатиканы 5 кеше бирә, литератураны, әдәбиятны 3 кеше бирә бездә. Башка елларны аны икенче районнарга китеп бирә торганнары, быел инде үзебезнең районда бирәләр бөтен экзаменнарны да. Коронавирус таралуга бәйле ситуациядә имтиханга керү юлында мәктәп укучыларын аеручы мәйданчыклар, метр ярым аралыкны саклар өчен сызылган линияләр булдырылган. Махсус аппарат белән тән температурасы үлчәнгәч, паспорт белән шәхесне тәңгәлләштерү үткәрелә. Шуннан соң укучылар имтихан тапшырыласы аудиторияга керә ала. Имтихан алдыннан дулкынлану кичерсә дә, укучыларның уңышка ышанычлары ныклы. Сдаю информатику, учусь в Мусумском лицее. Сегодня сдаю спокойно и надеюсь на лучший результат. Җаваплы чорда укытучылар да укучылар өчен борчылуын яшерми. Имтиханнарга озаклап һәм тырышып әзерләнү яхшы нәтиҗә бирер дип өметләнә алар. Сегодня у нас первый экзамен по выбору, и 2 мои ученицы сдают литературу. Они готовились уже 3 года, и в 9 сдавали, и вот в 11, и желаем больших успехов. Тырышып укканның файдасын күрсеннәр. Аллаһ Тәгалә аларның барысына да тел ачкычлары бирсен иде. Үзләре теләгән балаларын җыеп, үзләре теләгән уку йортларына керсеннәр иде. Һәм әлбәттә инде үзләрен алар тормышта тапсыннар иде, исән-сау яшәсеннәр иде. Һәм ата-аналарның, мөслимебезнең горурлыгы булып үсеп җитсеннәр иде. 6 июль көнне рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы узды. Бу төп имтиханнарның берсе. Югары уку йортларына кабул ителгәндә нәтиҗәсе беренче чиратта исәпкә алына. Бүген безнең төп имтиханнарның берсе рус телен бирәләр 11 класс укучылары. Бу инде иң күп бирелә торган фән. Безнең районда 99 11 классны тәмамлаучы укучы бар. Шуның 90-сын килер дип көтәбез. 12 аудитория булачак безнең бүген. Бөтен организаторлар да килгән. Пандемияга бәйле вазгыятьтә имтиханнар елдагыча май азагында түгел, июль башына күчерелде. Шул нисбәттән әзерләнү чоры да озайтылды. Укучылар бар җаваплылыкны аңлап, югары күрсәткечләргә ирешергә тели. 10-11 сыйныф дәврендә без имтиханнарга әзерләндек. Бүген рус теленнән имтиханнар, укытучыларыбызга рәхмәт әйтәсе килә. Барлык 11 сыйныф укучыларына үземә уңышлар телим. Бүген укучыларыбызның бик җаваплы көне. Чөнки рус теленнән алар имтихан тапшыралар. Укучыларыбызга чын күңелдән уңышлар телибез. Бердәм дәүләт имтиханнары июль азагына кадәр дәвам итәчәк әле. Чыгарылыш сыйныф укучылары белгәннәренә игътибарны туплап, төп һәм сайланма имтиханнарны уңышлы тапшырыр дип ышанасы килә. Светлана Фазылова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.